Sizge yıllar hem asır aşağı kod ciberemiz. Sizde bugün kadetten tüm bayram. Büyük Oktyabr Revolüsyası'nın 100 yılı. Biz sizi bu donlu yubileyi bilen kutluyoruz. Siz bakıtlı devrinin bakıtlı oğulları. Biz bile siz bizden yoşura, akıllıra, bizden muhabbetli kanalız. Көп derecede Tatar milleti, Tatar tili meselesi de var. Аңа кагылды мен әйтеп була. Айрым bir кишинең язмышы дип тә карап була кайбер эпизодларга. Аннан соң күпнер дәрәҗәдә Советлар Союзында бигрәк тә менә соңгы ахырда булган Советлар Союзында үсеп, шул вакытта тәрбия алган шундый кешеләрнең бәлки язмышы турындадыр. Я от шока нарисовал единда Конвеля лицо мархума Бейимны. Она сказала мне: «Аузыңны сыдырайын». И я понял, Татарда инде рок әле кашан бар. Рок музыкасы шуңа аны теге бу спектакль аңарда инде өлеш кертә я кертмәй дип әйтеп булмый. Чөнки бар инде һәм әлбәттә аны бер яшьрәк булган һәм ул яшьрәкләр арасында инде бер өлеш кеше кабул итә. Темелом были шарлей пошла и жили пошла. Хәзер бит инде рок инде ул теге заманча музыкалар рәтенә дә керми, ул инде классик музыка рәтенә кертергә була рокны. Шуңа күрә әлбәттә хас беренчедән. Икенчедән татарның эчке дөньясына миңа калса рок та, рэп та якын. Үзенең менә эчке протесты белән. Минемчә менә мондый тәҗрибә рәвешендә куелган спектакльләрнең тамашачысы күп булмаса да ярый. Ул күп була алмый. Һәм ул нормаль күренеш. Әйтик, ул дөнья күләм иҗатка, сәнгатькә күз салсак та шулай бар. Менә подвальный сәнгать, бар ниндидер мейнстримный сәнгать. Алар мейнстрим сәнгате ул барыбер ул подвалдан көч алып тора. Шуңа күрә мин үземне әйтик подвал сәнгате вәкиле итеп күз алдына китерергә каршы түгел. Димәк, менә монда күпме 200 кеше карый икән, ниме? Шуның берсенең күңелендә ниндидер идея барлыкка килсә, минемчә безнең бик зур максат үтәлгән була. Это они пул, а ты их кот. Они полые, а ты их пот. Они бесполые, это ты делаешь из них ир или ат. Ты пул гумбясе, который растит что-то на их мертвой гнили. Они говорят хуана, они тебя боятся. Они тебя уважают, и тогда они яшилят. Это ты даешь им кут, и они становятся кутло. Я же мин. А ты теперь минсес син. Мин не в мусорке должна быть. Тем не менее, я вот манда. Я теперь родинка. Я так одинока и скоро умру. А как хорошо все начиналось. Родители, мектеп, институт. Я везде была с тобой. Махаббет, страсть, перестройка. Мин придавала тебе шарм.